актив катнаша башлый. Яңа дуслар да табылар. Булар Фатих Әмирхан, Хусейн Ямашев, Кабир Бәкер, Вафа Бәхтияров, Галиәскәр Камал, Султан Рахман Кулый, Гафур Кулахматов. Biraz sonra Сәгыйд Сүнчәләй, Габдулла үзетләгән әдәбият журналистик өлкәсенә чума. Тукай Казанга килгәч тә мәдәният-мәгърифәт атмосферасына чумып, иң кирәкле ике юнәлешне сайлап ала. Халык әдәбиятын күтәрү һәм яшь буын өчен әсәрләр, уку китаплары, дәреслекләр язу. Тукай балалар әдәбиятында һәм халык әдәбиятын өйрәнү, бастырып чыгару эшенә нигез сала. Аның Казандагы кыска гомерендә балалар өчен булган 13 халык иҗаты буенча 4, барлыгы 30дан артык китабы басылып чыга. Ул шәһәрнең иҗтимагый эшләрендә актив катнаша. Әйтик, Шәрык клубы программасындагы кичәләрдә концертлар, лекцияләрне оештыруда Гафур Кулахматов, Фатих Әмирхан, Фаил Агиев, Султан Рахман Кулый кебек алдынгы карашлы яшьләр белән бергә эшли. Концертларда үзе чыгыш ясый. 1910 елның 15 апрелендә Шәрык клубында халык иҗаты буенча лекция укып, шәһәр яшьләрен таң калдыра. Шагыйрь үзенең табигый фикер әзерлеге белән илдә яңа революцион күтәрелеш башланганын тоеп ала. Әле генә кара реакция зәрлекләүләре, тикшерүләр, төрмәләр, судлар белән тетрәнеп алган татар яшьләре каршына чыгып, Тукай тарихи оптимизм тулы сүзләрен әйтә. Дөресен әйткәндә, халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул. 1913 елның башында шагыйрьнең сәламәтлеге битне какшый. Ләкин ул иҗат эшен туктатмый. Тукайның соңгы айларда язган әсәрләре аның чын мәгънәсендә зур патриот, гражданин һәм тарихны тирәнтен аңлаган шәхес икәнен исбат итәләр. 1913 елның 15 апрелендә иске стиль буенча 2 апрель көнне бөек шагыйрь Габдулла Тукайның гомерезле. Казан шәһәренең моңа кадәр андый күп халык җыйган җиназа күргәне булмый. Авылларда, шәһәр мәдрәсәләрендә Тукайны күргән көнне дәресләр уздырылмый. Матбугат органнары илнең төрле почмакларыннан килгән кайгы телеграммалары белән күмелә. Мәскәү, Петербургта чыккан рус матбугатында бу турыда хәбәрләр килә. Тукай иҗаты бүгенге заманда да яши, үзенең активлыгын югалтмый. Нигә шулай? Чөнки бу бөек иҗат, дөнья мәдәниятенең аерылгысыз бер өлеше. Бөек Тукайның әкият поэмасына таянып, Фәрит Яруллин иҗат иткән Шүрәле балеты илебез сәхнәләреннән чыгып, Көнбатышта йөреп кайтты. Һәр вакыт югары уңыш казанды. Тукай җырлары бүген Европада, Америкада, Африкада яңгырый. Финляндиядә күптән инде илебез белән мәдәният арадашлыгы органының бер бүлеге Тукай җәмгыяте яшәп килә. Шунысы кызык, Тукай иҗаты сәнгатьнең барлык төрләренә дә уңай тәэсир ясый, аларны байыта, үсәргә ярдәм итә. Фәрит Яруллинның Шүрәлесе, Рәшит Гобайдуллинның Кисек баш, Әнвәр Бакировның Алтын тарақ балетлары, Нәҗип Җиһановның Кырлай исемле зур күләмле симфониясе, рәссамнар Иван Казаков, Байназар Әлмәнов, Файзрахман Әминов әсәрләре, скульптор һәм рәссам Бакый Урманчы иҗаты Тукай иҗатының бетмәс төкәнмәс илһам чыганагы икәнлегенә дәлил. Ишеттем мин кичә, берәү җырлый, шын безнең матур милли көй. Башка килә уйлар төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп кенә әйтеп бирә татар күңелен ниләр сизгәнен, мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңелемнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымда күргән төсле булдым, болгар һәм Агыйдел буйларын. Түз алмадым, бардым җырлаучыга, дидем: "Кардәш, бу көй нинди көй?" Җавабында милләттәшем миңа: "Бу көй була", диде, "Әллүки".
Күңелемдә мәңге калыр туган җирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә. Күңелемдә мәңге калыр туган җирем. Рахмат Илзор. Hayırlı gün hürmetli tamашачыларыбыз, biz bugün Габдулла Тукайга багышланган кичәгә җыелдык. Bugün безнең мөхтәрәм кунаклар арасында якташыбыз, язучы Рафис Кырбан, Роберт Шакиров, Гөлсинә Галимуллина һәм Алпак иҗтимагый оешмасы әгъзалары катнаша. Габдулла Тукай кыска гына гомере эчендә искиткеч шигырьләр язып калдырырга өлгерә. Аның шигырьләренә үткен теллелек, башка бер кемгә дә кулланмаган үзенчәлекле алымнар хас. Тукай кичкенә генә җитешсезлекләрне дә күреп ала, алардан ачы көлә белә. Туган иленә, теленә, табигатенә дан җырлый. Ел сайын безнең районыбызда Габдулла Тукайга багышланган бәйрәмнәр үткәрелә. Быел да Биектау үзәк китапханәсе тарафыннан якташыбыз язучы Рафис Кырбан белән берлектә мәгариф һәм мәдәният бүлекләре ярдәме белән бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көненә багышланган иҗат конкурсы үткәрелде. Конкурста шигырьләр, нәсерләр, әкиятләр, хикәяләр язу аша катнашу мөмкинлеге тудырылды. Хәзер шигырь конкурсында җиңүчеләр исемлегенә кергән укучыларны Тукайга багышлаган әсәрләре белән сәхнәгә чакырабыз. Кыркачык башлангыч гомуми белем бирү мәктәбенең 3нче сыйныф укучысы Мортазин Райнур Линарулла, Габдулла Тукай шигыре. Алкышлар белән каршылык әле. Габдулла Тукай. Тукай кышлавышта туган, бик иртә ятып калган. Тормышы авыр булса да, матур шигырьләр язган. Кырлайда зак яшәгән. Тумаса да уланда, аның йөргән җирләрендә мин дә булдым Кырлайда. Тукайның әкиятләрен бик яратып укыйбыз. Туган тел дигән шигырен бергәләшеп җырлыйбыз. Афәрин. Рәхмәт Илзор, дәвам итәбез. Әлдермеш гомуми урта белем бирү мәктәбенең 1нче сыйныф укучысы Мөхәммәд Шинә Айзилә Әнис кызын чакырабыз. Тукайга хат шигыре. Тукайга хат. Хәзер инде зур үстем, мәктәптә белем алам. Тукай бабай иҗатыңа көндә тартыла барам. Синең матур әкиятләрнең үзен язган белән кызыклы шәкерт Сабыйланы күңелдән сөйләп бирәм. Рәхмәт Илзор. Шыршы башлангыч гомуми белем бирү мәктәбенең 3нче сыйныф укучысы Гарифуллин Дамир Илһам улын чакырабыз. Кирелек бәләсе. Аларында яшел чирәм генә ди. Балар тавык асрау белән көн күргән нәрен бер көнне кара тапкырып юкка чыккан. Әби белән бабай кайтлардан гына эзләмәделәр. Тик бер каян да тапмаганнар. 10 көн үткән юк тавык урмандагы төлке алып киткәнде. Инде дип үзләрдән Birden bir günde yerden ışık adına çasalar, kara dağları 11 gibi yırtıp kalkanlar. Alar yaşık yerinde yumra yumağlar bulup telereşip oynaşalar. Üzleri şunlu matur çoğalalar. Ey konğanlar, indi ebi bilen babay dağ. Dağlarına çiviler Əbib babay
ак әтәч белән кара әтәч көн саен елга буена төшеп анда каз үтәкләр. Йөзгәннән чумып балык тотканнарын кызыгып карап торганнар. Кара әтәч: "Минем дә алар кебек yüzәсем килә" ди икән. Ак әтәч: "Без yüzә белмибез, батуан бар." "Тукта, кара әтәч" дип әйтте. Тик кара әтәч аны тыңламый, уйлап та тормый, суга сикерә һәм бата башлый. Яр буенда бу хәлләрне күзәтеп торучы малай суга сикереп әтәчне коткара, алып чыга. Кара әтәч күзен ачып кик-кик дип кычкырып җибәрә. Кара әтәч коткаручыларына малай белән ак әтәчкә рәхмәт әйтә. Шул вакыйгадан соң кара әтәч бик тәртипле, тәрбияләнгән әйләнә. Кеше сүзен тыңларга өйрәнә. Ак әтәч белән тик тату яшиләр. Тавыклар болар өчен бик шатланыклар. Рахмат Бизгават, mana shunday әкият. Endi hurmatli tomoshabinlar, aylangiz bizning tag'in bir qat o'quvchilarimizga kuchli deb olqishlab qo'shib olaylik. Chunki ular olqishlar. Endi davom etamiz sizning shu kuchli olqishlarimiz ostida. Eldirmish umumiy o'rta bilim berish maktabining 4-sinf o'quvchisi G'abdullina Kamila Rinat qizini chaqiramiz. Yoz qizi shigiri. Kalendarda күптән яз булса да, урамнарда салкын кыш әле. Менә генә язым җир җылыта, ә кыш килеп салкын ыжгарта. Капка төбендә үк торса да, килеп җитә алмый шул язым. Бик кертәсе килми кыш бабайның, янып торган яме яз кызын. Кыш бабаем әле бирешми, әйтәм аңа, бабай килешми. Тундырасың матур яз кызын, аннан безне зарыктырасың. Кытыбыңмасың каласың, әллә инде такси аласың. Сағынғандыр анда әбекәй, көтә сине баллы кайнар чәй. Бабакаем шаян елмая, сакал мыекларын сыпыра, үзе моңсу, үзе шаяра, яз кызына күз кысып ала. Ә яз кызы йомшак үпкәли, чырт-мырт итеп күзен йомгалый. Шук бабайның хылкын белми ул, шуңа микән берни аңламый. Әткән числылыгын чырмадан, алып төшеп барлайсың баштан, әвелгене гомер онытма. Бұрынғылар әйтмәстер юққа. Бабай шунда тирән кірсінді, арлы-берлі біраз ерінді, тамақ қырып яна сүз сірді. Моңға қадар вақыт бар иде, бүгін кәнім бітті, шул бітті. Сен қысчығым әзірдір инде, Құдай қошмас, ғайры өш тұрмас, зарықтырдым сені де біраз, күзлер сіне гүл көріп туймас, ерақ елға жиынмай булмас. Devam ederiz. Hem Endirmiş Umumiy O'rta Bilim Berish maktabining 6-sinf o'quvchisi G'aliakbarova Adila Ramil qizini chaqiramiz. Kim ishlamay, shu ashamay degan akiyatini davom etamiz. Kim ishlamay, shu ashamay. Karolning bik matur, әмма гаҗәеп ялкау кызы булганды. Көнне буе көзге каршында бөтерелә икән. Король игълан биргән. Кем кызымны 3 ел içinde эшкә өйрәтә, шуңа кияүгә бирәм. Көннәр, айлар үткән, әмма кызны эшкә өйрәтергә бер кеше дә килмәгән. Башка чарасы калмагач, король каравылчыларына кияү эзләп табарга җибәргән. Юлда каравылчыга угыз җигеп җир сиргән егет очраган. Егеткә каравылчылар тиз генә җыенып, король сараена килергә кушканнар. Нишләсен инде егет? Җыенып тиз генә король сараена килгән. Ә король аны хөрмәтләп каршы алган. Хәле эшнең нәрсәдә булуын аңлаткан. Ә егет кызны эшкә үзем өйрәтәм дип, үзе белән алып киткән. Шундый матур кыз алып кайтуын күргәч, егетнең әнисе бик шатланган. Ә иртә белән егет үгезләрен җигеп эшкә чыгып киткән. Ә эшкә чыгып китер алдыннан әнисенә ялкау кызга эш кушмаска дип әйткән. Кич белән егет басудан кайткач әнисенә әйткән: "Кем бүген эшләде?" дигән. Әнисе әйткән:
Син җирсердең, мин өй җыештырдым, ашарга пешердем дигән. Малай әйткән, егет әйткән, кем эшләде, шул гына өстәл янына утырсын дигән. Король кызы үпкәләп, ач килеш йокларга яткан. Икенче көнне дә шул хәл кабатлаган. Өченче көнне кыз иртә белән торып, егетнең әнисе янына барып әйткән, миңа эш юкмы дигән. Егетнең әнисе әйткән, бар, мичкә алып кер, утын алып кер дигән. Кыз аны эшләгән. Кич белән егет кайткан да әнисеннән сораган, кем бүген нәрсә эшләде дигән. Әнисе әйткән, без өчебез дә эшләдек дигән. Һәм шул көннән алып алар бергә ашарга утырганнар. Һәм тора-бара кыз бик күп эшкә өйрәнгән. 3 ел узгачты, король кызының хәлен белергә дип килсә, кызның күп эшләгәнен күреп, шок каткан. Һәм әйткән, кызым, син булай эшкә ничек өйрәндең дигән. Кыз әйткән, безнең гаиләдә шундый әйбер бар дигән. Кем эшләми, шул ашамый дигән. Һәм өстәгән, әти, әгәр безнең белән бергә ашыйсың килсә, урамга чыгып утын кис дигән. Король сөенеченнән егеткә ярты байлыгын, кызын кияүгә биргән. Һәм шул көннән алып иленә игълан керткән. Кем эшләми, шул ашамый дигән. Афәрин. Тагын бер кат безнең балаларыбызга кешелек кул чабып алыйбыз, һәм инде бәйрәмебезне дәвам итәбез. Сәхнәбез түренә шулай Габдулла Тукай шигырьләренә язылган җырларны тыңлап үтәр өчен чакырабыз Айзат Шакировны. Баянда Радик Зарипов. Җиктереп бара Казанга туктуны китен кара. Чаптыра атларını kuşur sıkkалап da takkалап. Çaптыra atlarını kuşur sıkkалап da takkалап. Kişili şadlık bilen nurlar şaşıp yaltırır. İskelek rençili bilen yaprak ağaçlar kaldırır. İskelek rençili bilen yaprak ağaçlar kaldırır. Her taraftan oymiğa dikenleni cırgı yuqay. Nerselendir kus ilinigen hem tamam baskan yuqı. Nerselendir kus ilinigen hem tamam baskan yuqı. Bir tavuş kildi kulakka yankıradı bir zaman. Kır şekir çiftip kazanıga aldığımızda bit kazan. Kır şekir çiftip kazanıga aldığımızda bit kazan. Айзат Шакиров. Хәзер инде хөрмәтле дуслар, безнең талантлы укучыларыбызга бәя бирүче якташыбыз Шәйхиманнур исемендәге бүләккә, шулай ук Татарстан язучылар берлегенең Абдулла Алиш исемендәге бүләгенә лаек булучы Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Рафис Корбанга сүз бирәбез. Рәхим итегез. Hayırlı gün, hürmetli balalar, okuyucular, arkadaşlar. Bugün, bu günlerde şundaq da bizning Tatar dünyasında, bütün dünyada zor bayram. Biz zorla bu yıl Abdullah Tokay'ın tuğuna 133 yıl tuğundan ilgili ötemiz. Ertege Kazan'da bizim Kazan'ın yana konsert zалы açıla. Ağar İlham Şakirov ismi verilecek. Hem bu konsert zalında Abdullah Tokay ismindeki devlet premiyesine bu yıl layık olgan bizning sangat ehlilerin zorlap, kutlav hem alara şu bileklerini tapşırık olacak. Biz bile bugün birge bizimizin rayon kuleminde şu beylemge jinaldık. Bizimizin rayonun en talantlı, en şiir, hikaye, ekiyet, icatlarga, en usta okuşlarımızda tutlarga, selamlarga jinaldık. Men bek rahmatlanib, ularga bu yılgı konkursta jenguvchilarga bileklerini tapşırırga hazır. Endi boshda aytib kerak, mana bizning rayon shundaq da Qozon orti Abdullah Tokayning tug'an yog'i Archa, Adna yoqlari bilan
күршеләрбез һәм без берничә арчаларга, әтнәләргә бирешеп торырга тиеш түгел. Мин менә 2 елдан бирле менә үзебезнең райондагы шигырь, хикая, иҗат белән шөгыльләнергә һәвәс якташларыбыз белән зур гына эш алып барабыз. Түгәрәк һәм без үзебезнең эшебезнең нәтиҗәсе итеп былтыр Биектау шагыйрьләре дигән китапта бастырып чыгардык. Анда мин ул китапны әзерләгән вакытта үзебезнең районда никадәрле талантлы кешеләр яшәгәнлеген күрдем. Һәм менә ничә ел инде шушындый конкурслар үткәреп, мин чынлап та безнең районыбызның иҗади мөмкинлекләре, иҗади сәләтле кешеләре киләчәктә дә булачак, бар дип исәплим. Һәм менә бүгенге быелгы конкурс шуның тагы бер мисалы. Быелгы конкурс бик кыска вакытта гына, 1-2 ай эчендә генә үткәрелде. Ләкин 70-тән артык бала катнашып, мине бик шатландырды. Һәм араларында чынлап та йөзебезне кызартмый торган һәм безнең киләчәгебезнең матур һәм канәгатьләнерлек икәнлеген күрсәтә торган балалар күреп сөендем. Әлбәттә, кайбер мәктәпләрдә йомшаграк балалар. Ләкин мин теләр идем менә ул мәктәпләрнең укытучылары менә бүгенге конкурста йомак ясаганда күрерсез. Әгәр дә бүләкләнмәгән мәктәпләр булса, димәк аларда йомшаграк дигән сүз мин аларның исемнәрен атап тормыйм. Ләкин менә Әлдермеш, Биектау, Мәмдәл, Битаман, үзебезнең мәктәпләрендә менә Кырпачы балалары шигырь сөйләделәр. Аларда иҗат белән шөгыльләнүче балалар күп һәм алар белән эшләүче укытучылар бар дип уйларга кирәк. Мин башкалардан да балалар иҗатына игътибарны күбрәк бирүләрен сорар идем. Хәзер Рахмат Илзор, Россия шынында хәзер җиңүчеләрне бүләкләп китер вакыт килеп җитте. Башлангыч сыйныфлар арасында шигырь конкурсында җиңүчеләр. 3нче урын Суксу төп гомуми белем бирү мәктәбе 3нче класс укучысы Мәхмүтова Эльвира Хәлил кызы яңа ел шигыре өчен бүләкләнә. Кыркашык башлангыч гомуми белем бирү мәктәбе 3нче класс укучысы Мортазин Райнур Линар улы Габдулла Тукай шигыре өчен бүләкләнә. Чигез? Конечно, менә безнең Айрат төшереп бара. Хәзер китеп тора. İstədəki foto əlbəttə. Murtazin Raynur Linar улы шулай Габдулла Тукай шигыре өчен бүләкләнә. Һәм беренче гомуми урта белем бирү мәктәбе 4нче класс укучысы Жанова Риана Зефәр кызы Сакла, Якла, Акла шигыре өчен. Әйдә без икенче урын яулаучыларны бүләклибез. Улы Битаман гомуми урта белем бирү мәктәбе 4нче класс укучысы Әскәров Линар Илнур улы Әнине яратырга кирәк шигыре. Усат гомуми урта белем бирү мәктәбе 4нче класс укучысы Исламова Анелия Марат кызы Тау шуганда Карбабай шигырьләре өчен бүләкләнә. Һәм инде башлангыч сыйныфлар арасында шигырь конкурсында 1нче урын яулаучы Әлдермеш гомуми урта белем бирү мәктәбе 1нче класс укучысы Мөхәммәтшина Айзилә Әнис кызы Тукайга хат шигыре өчен бүләкләнә. Инде әйдәгез алкышларны жәлләмәй, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, әлбәттә. Һәм җавап итәбез бүләкләүләрне өлкән сыйныфлар арасында шигырь конкурсында җиңүчеләр. 3нче урын Алан Бәксәр төп гомуми белем бирү мәктәбе 9нчы класс укучысы Нимаҗанова Диләрә Фәрит кызы Кыр казлары Әнием шигырьләре өчен бүләкләнә. İkinci урын Усат гомуми урта белем бирү мәктәбе 7нче класс укучысы Хәкимова Гөлия Илдус кызы Мөгъҗизалы мизгелләр бизәк шигырьләре өчен.
Hamileyken sınıflar arasında şiir konkursunda birinci urunni Memdel Umumi Orta Bilim Biri Mektebi 6. klas o'quvchisi Ahmadjanov Rafil İlnur ula şiir yazdım, yaqtaşımız hey vahid şiirlari bilan jingib chiqadi. O'zi kelib tamam. Bizning rayonning eng talantli shoirlarining birisi Kızganiş binanın okuçuları bugün kilolmaganlar, mektepte transport tapamaganlar. Lakin binanı kutlayayım, üzüm balalar bilen big evet şevşuk düşüyor. Üzü de şep şiirlerinizde. Rahmet. Biz indi Şeşme eserler boyunca yazılışlarını bilgileyimiz. 5. orun. Ilı Bitaman Umumi Orta Bilim Biri Mektebi 4. klas o'quvchisi Malikov İlfat İldar ula tabiatni nishik saqlarga hikoyasi bilan 3. o'rinni yollayın. 2. o'rin Eldirmish Umumi Orta Bilim Biri Mektebi 7. klas o'quvchisi Nizamiyeva Alina Robert qizi Tug'an Avulin eseri bilan 2. o'rinni yollayın. Hem 1. o'rinni Memdel Umumi Orta Bilim Biri Mektebi 10. klas o'quvchisi Vahidova Iluza Firqat qizi Men millatimning kelajagi eseri bilan 1-likni yollaydi. Rahmat. Hozir endi aytayotlar yozuv bo'yicha jinguvchilarni e'lon etamiz. 3. o'rin Eldirmish Umumiy O'rta Bilim Biri Mektebi 5. klas o'quvchisi Ibrahimov Iskandar Ozod ula hunarli, qo'lmas, hunarsiz, kun ko'rmas akiyati. Şolay yo'q 3. o'rin Memdel Umumiy O'rta Bilim Biri Mektebi 2. klas o'quvchisi Safiyullina Aliya Farid qizi Yangi yil akiyati. Şolay yo'q 5. o'rin Memdel Umumiy O'rta Bilim Biri Mektebi 4. klas o'quvchisi Ahmad Aliyev Ramiz Rafis ula kirpi bilan Quyon akiyati. 2. o'ringa ko'chamiz akiyatlar bo'yicha Eldirmish Umumiy O'rta Bilim Biri Mektebi 3. klas o'quvchisi Muxtarova Dilara Ildar qizi sanov tayoqshiqlari bilan G'adi Qarandosh akiyati uchun bo'laklar. Şolay yo'q Eldirmish Umumiy O'rta Bilim Biri Mektebi 5. klas o'quvchisi Sardiyeva Elza Ilnur qizi Qaylakar Gimba akiyati. Hem indi 1. o'rinni e'lon etamiz akiyat yozuvchilar arasında Eldirmish Umumiy O'rta Bilim Biri Mektebi 6. klas o'quvchisi G'aliyakbarova Adila Ramil qizi kim ishlamay shul olshamay akiyati uchun o 1. o'rinni yollaydi. Şolay yo'q rus tilinde ijod etuvchilar arasında jinguvchilarni da e'lon etasi keladi. 3. o'rin 3 место. Ученица 4-го Б класса Высокогорской средней общеобразовательной школы номер 2 Сысоева Валерия Ивановна за стихотворение «Мама». Ученик 6-го класса Менделевской средней общеобразовательной школы Ахмедзянов Рафиль Фанисович за стихотворение «Зима шагает по земле, эти секунды». Ученица 4-го Г класса Высокогорской средней общеобразовательной школы номер 2 Буртакова Виталия Васильевна за стихотворение «Я помню». Tatar olayın Rusça şiir yazıp öğretken. Молодец. İkinci o'ringa ko'chamiz rus tilida she'r yozuvchilari bo'yicha. Второе место. Ученица 8 класса Усадской средней общеобразовательной школы Урамова Анастасия Юрьевна за стихотворение «Я явно чувствую, что в воздухе витает». Также награждается ученица 4 класса Высокогорской средней общеобразовательной школы номер 2 Колесникова Дарья Игоревна за стихотворение «Дети».
Ну и первое место у нас занимает ученик 4 класса Мульминской средней общеобразовательной школы Мухаммадиев Ислам Алмазович за сказку «Покрышка Кама». Albatta istalik foto. Mana shunday yosh talantlar bizning rayonlarimizda Allohga shukr, biz sizga raddik rahmat. Men bek shod. O'zimizning o'sib kelaturgan qanday talantimiz bor. Alloh taolodan bu konkurslarni bayram shunday zo'r bayram etib o'tkazilib ettirib davom etadi kerak. Rahmat Bekzod. Kelajak bor Alloh bersa. Endi o'zingiz ko'rib turdingiz, ko'pma yoshlarimiz menga she'rlar, akiyatlar o'ylab chiqarganlar. Ham endi hurmatli do'stlar, bayramimizni yamlantirish sahnamiz turida chaqirasin kela bizning Mo'ng'ul sandoqashimizni Gulnora G'aliyollina.
2019 yılının 1 aprelinden 21'ine kadar bütün dünya kulem edebi marafon ötkərildi. Bizim Büyükdağ rayonundan bu şarada 100'den artık kişi katlaştı. Katlaşışlar tarafından yaktaş yazışlarımızga ayrıca ihtibar verildi. Edebi marafon turudan turu kitap oku bilen beyli bulğanğa, Büyükdağ Güzel Kitapxanası bu şarada katlaşışlar arasında yaktaş yazışlarga ihtibar etmişlerini rayon kuleminde beyelep uzdu. Şimdi bu şahıslar özlerin bileler hem Büyükdağ Kitapxanası sistemasının maxsus bölüğüne iyi bulalar. Bölükni özünüzge omaylıkını kitapxanadan kilip alasız. Bu alkışlar sizin hürmetli dostlar, bugünkü şarabızda konaklar bulup bizning yaktaşımız profesör, akademik, doktor, RFSR'nin alt kazangan o'qituvchisi Robert Shakirov da keldi. Hem sizni Robert abi albatta sahnaga chaqiramiz. İslamsız kadirli yaktaşlarım, hürmetli o'quvchilar, mana bultirgina şu sahnede biz Büyükdağ rayonunun yaş şairleri icad etken hem kitap etip bastırıp çıkan kitapını takdim etu kişisi bulgan idi. Anda men de katnaşkan hem çıkışında etken idi. Mındı kişiler devamlı bulsun deyip. Men bugün şartlanıp oturan devamlı buluğu diye aytilgen fikir umdırışlı toprakka düşken küresin. Mene köpme okuşu balalar icat eterler. Şiirler yazarlar, ekiyetler yazarlar, uydular, fikirliler. Şunsu şartlıklı. Diplom alıcılar arasında 1. sınıftan alıp 10. sınıfa kadar balalar. Bu süper. İkinci, men tınlap oturam. Nerse yazganlar alar. Tematikları nerse turunda. Etiyenik turunda da, vatan turunda da, ekologiya meselelerinde, burçuyalarını, yine bütün sosyal tırmışının bütün yağı yaş boğuna bir taraf kaldırmıyor yaş boğuna. Alar kızıksınalar bunun bilen. Mene okutucularımızın da alarının fikirlerini şu ilerişte üstürüleri bir motor, bir tehaniyetli deyip qarayım. Kim indi kalemini tebrikte başlayıp 1. klasdan 10. sınıfka kadar onlar onu taşılamıyorlar. Ben oymayayım. Bana bunday devamlı iş özünün neticesini birinci yıldan sonra biri. Siz üstsüzsüz. Sizin aradan gelip çıkırlar. Bütün etiz şair bulmasanız da şairler bulurlar. Ne buldur aytıldı bir fikir. Bulturgu jiyinlikta kirgen yaş şairler arasında 2-3 kişi hazır yazıcılar birligine ağza etip alırga əzir deyip aytılgan fikir buldu. Bu aytılgan fikir gene bulup kalmasın indi rakiplerimiz. Tırmışka açılsın indi. Anın neticesi de bulur deyip öyleyim ben inşallah. Mene sizge bulgan tilegim şu başlagan işinizde taşlamarız. Umuşlar sizge icad çeşmeniz sayıkmasın, artıp dursun. Artıp tırağı eğer de siz işleseniz gene. Tokay'da yazgan beyt. İn mukaddes nerse iş deyip. İş ağaçı beyt umarpul. Her vakit gidirer yemiş. Bulur yemişi alda. Tırmışınız umuşlu bulsun. Başlaganın işinizden taşlamalısın. Rahmet sizler. Rahmet sizler. Hem indi devam etamiz hürmetli dostlar. Sözni Akkalpak İçtimai Cemiyeti'nin Büyükdağ rayonu boyunca yetekçisine hürmetli Gülsine Şafik kızına veririz sizni. Gülsine apa rahmetiniz. Rahmet. Hayırlı gün hürmetli rayondaşlarım, avuldaşlarım, hem zada oturgan barlık dostlarım. Bugünkü gün matur, uzak, izgin, zor beylemlerden birisi, o da bulsa büyük dahi Tokay'ımızın tuğan kıldı. Naq tabiat bundan 133 yıl elek ana Tatarga bülek etip bergen. Lakin kızganışka karşı bu yigitimizin, bu kişinin tırmışı bir ükenişli hem ayanışlı bular. Ama lakin şöyle bulunana karamızdan
ул зур уңышларга ирешеп кала. Үзенең кыска гына 27 еллык гомерендә Тукай 5 томга сыя торган шигырьләр җыелмасы калдыра. Һәм менә балалар, залда утыручы балалар сезгә мөнәҗәгать итәсем килә. Шушындый 5 томга язарлык, әмма ләкин 27 ел гына яшәгән дәврендә язарлык, шигырьләр язарлык көч-куәт, сәламәтлеге булмаган килеш каян алды икән? Мәгәен үзенең милләтен, халкын яратканга да, авыруын сиздермичә, авыруына баш бирмичә, үзеннән соң шундый даһи матур шигырьләр калдырган. Һәм без инде аны бүген матур иттереп, һәр даим искә алырга тиешбез. Алып баручыбыз, бүгенге кичәне алып баручыбыз менә сезгә шушы залда утырган язучыларыбыз, язучыларыбыз белән очрашуны да итте, алар белән сезне таныштырды. Районның Аккалпак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы шушы бәйрәмгә өстәп сезгә янә дә тагын бер очрашу бүләк итә бүген. Ул да булса, күрше районыбызда тәрбияләнеп яшәүче, шул Саба туфрагында үскән мәртәбәле, хөрмәтле ханыбыз Гөлсинә ханым Галимуллинаны мин сезгә бүген кунак итеп чакырдым һәм каршы алыгыз сезнең каршыгызда Гөлсинә ханым. Гөлсинә ханым ул үзе Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, журналистлар берлеге әгъзасы һәм Бәллүр Каләм нинде бик зур җиңүләргә ирешкән ханым бул. Гөлсинә ханым, әйтегез әле зинһар өчен, менә инде шундый зур мәртәбәле дәрәҗәләрегез булуга карамастан, сезнең күңелегез язучылыкка ничек итеп кереп китәргә булды соң ул? Бу сезгә электә бар идеме бу халәтегез сезнең? Тыя идегезме сез моны? Әллә менә шунда кинәттә генә килеп кердеме ул сезгә? Шул сорауларга җавап бирсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле бик таулылар. Минем бүген һөнәрем юк. Мин яза гына беләм. 4-нче класста вакыттан газетага мәкаләләр яза башладым. 9-нче класста укыганда инде безне сезнең якташыгыз, шушы минем курсташым Рафис Корбанов белән без 9-нче класста укый идем. Без Яшьленче газетасының 50 еллык юбилеенда бергә катнаштык. Һәм менә безнең шушы анда минем хәтеремдә калган Сибах Хәким бар иде. Шушы зур мәртәбәле язучылар арасында. Менә без бик бәхетле журналистлар, үзебезнең сайлаган шушы һөнәребезгә туры калдык. Мин 35 елда 6 ай Саба Таңнары газетасында авыл хуҗалыгы бүлегендә эшләдем. Һәм бик күп тәҗрибә тупланды. Мине бик борчый иде инде менә шушы әхлаклы темаларга язылган китапларның күбрәк булмавы. Һәм шушы эшкә үземне сынап карадым. Һәм юлымда инде менә шундый кешеләр очрап тора. Шундай матур татар үрнәге, матур татар гаиләләре, матур итеп яши белгән, башкаларга үрнәк була торган гаиләләр. Һәм шундый хатын-кыз образларын реаль кешеләр минем һәр китабымның геройлары, мин аларның тормыш юлларын әдәби сюжетка пешереп китаплар чыгара башладым. Бүген инде минем 11 китабым бар. Әмма мин язучылык менә китап язу эше белән шөгыльләнә башладым. Пенсияга чыгарга 2013 елда мин пенсияда, 2012 елда мин 2 китап чыгарып карадым. Минем китабым белән халык кешегә әйтәсе килгән фикерем белән халык кызыксыныр микән дип. Һәм инде ул китапларым бик тиз таралып беткәннән соң, менә 2013 елдан бирле инде китап чыгару белән шөгыльләнәм. Бүген инде 11 китабым бар. Гөлсинә ханым, менә безнең шулай ук безнең шагыйрьләребез арасында Фатих Хөсни дигән язучыбыз бар иде инде, мәрхүм инде ул бүгенге көндә. Аның менә шундый бер әйтеп калдырган сүзе булган. Әдәбият уйнар өчен түгел, әдәбият дан казану, акча эшләү мәйданында түгел. Әдәбият энә белән куе казу, әдәбият кеше күңелен тәрбияләү, кешеләрне яхшы булырга, көннән-көн яхшырак була баруга этәре укыралы дигән. Сез шушы Фатих аганың шушы сүзләре белән килешәсезме? Әлбәттә шулай. Әлбәттә шулай. Менә бу залда китап укый белгән, китапны укыганнан соң анализасы белгән аудитория җыйналды. Мине бик борчый иде.
Mesela bir Tatar hatın kızının yemsiz yoktamını gösterdi. Men hatta Kaderi Şitlik Kuşu diyen kitabını okuyanız Sadat Muhammediyev'in ahat yazdım. İşte siz Tatar hatın kızının ne şunday gitmesi biraz boş göreydik koyağını yobası obrazı. İşte şunday kitaplar yazasınız. İşte siz toplayısınız şunday Tatar hatın kızlar arasında. Bizning bugünni terbiyeli turgan, kelajak bugünni terbiyeli turgan obrazlardır. İşte elbette onu ahat yazmadinglar. Ama benim şuşu temel işimde pişirdi. Bizning bugungi kunda mening qaysigina kitabimni o'qisangiz da ko'rasiz bitingda. Har birisinde biz o'rnak ola turgan obrazlar. Ular obrazlar mening o'rnashtirgan kishilar. Bugungi kunda mening kitoblarimni o'qiy Yevropa tatarlari. Ular meni ikki topqir uchrashuvga chaqirdilar. Yevropa tatarlari o'qib, demak mening shusha axlogimni durust etib qabul etgan ekan, Yevropa xalqidagi kishilarning mentalitet. Demak men durust yo'lda deb aytdim. Mening kitoblarim kirdi Sibir Tatarlarına, Sibir jenleşici Tatarlarına. Onlar şakırdılar, iki tatlı şakırdı. Mülakaya şakırdı, İstonya şakırdı. Şu an göre bu günde koyusu yazışı kişiye tibuna dürüst soylarga kerak. Kişinin bu kitabını okuğaç, sen özünde kimşiliğini oraya deyiş, aha, men dürüst yaşamayım. Ama bizlere gerek. Hem bizden örnek alarak deyiş, özümüzde komilleştirerek deyiş. Edebi kitap bu günde hizmet ederek deyiş, okuşuğa. Ben yüzümde okuşu, kitap okuşu, en yaratan şuanın kitabı koy. Bu bizlik terbiyelerge gelir. Men okuşunu dürüst etip terbiyeli bile tayin kitaplarına şın kitap üstüne. Mene dürüstlerde Cezgur Rahman, bu cevap vergeniz için ben şu şeylerine bizim karşıda siler aldığımdan şu sözünü de aytasım kele. Mene sizin eserlerinizi okuyanda şunda ilişkileri var Birsine Hanım'ime. Siz okuyucuda eserleriniz aşağı din turunda. Ama turdan turu tugel, şunun aşağı an kırtırga tırışasınız. Siz bunu mahsus işliysiniz mi? Elle o özünden özü kelip çıkamı? Özüne özü kelip çıkmayın. Biz varımızdağın bu dünyada konaklar. Eğer de biz Allah Teala'nın birliğini hem varlığını tanımayız iken, biz bir koşan da turmuşta dolu bəxtli kişi bulalmayız. Allah degen söz, men mesela ağızda tügel, benim dini ilimimde yok. Men var tek üzerinizden dinimizni hem ahlakımızı hürmet etip yaşayan qadi bir avul hatun kızı. Dinne kirti ol bit, bilesizmi? Meni bu din ol şulay etip kirtiler. Mene bu heroylar üzerinin hataların turmuşta kimler üzerinin turmuşta her kişi bitinde kişiye sınavlar jiberiler. Kişi şu sınavlarını dürüst etip uzarga deyiş. Kimdir onu yol başıttı bozayıp tekebirle yokamışa olay. Kimdir de Rus sonunu amay. Ama o ukan kırıyında basıp tıra. Kimdir sınavını akıllı etip uzar. Hamina şu akıllı etip uzan vakitte nişeginde mesela bu kişi dini kanunlarga yoraklaşmış şey yaşaydı. Mesela oşağaç dua kılgandan sonra üstelin üstü bereketli bular. Biz ne bilgeleydeydi? Kızım, bir koşanda üstü aşık kalan rızı koşama. Şiirlersin deydi. Ve sonra ben berekeyden kalınmasında oşağaç üstü esinde ipi var mı? Şeker var mı derse var. Üstünde her vakit matur tostumaz yok, kaşı yok. Buna şunda iyidirler, onlar bir bütün sesingen. Bunlar bitinde Tatar kişisinin konunda bular ateş. Bunu eriler, babaylar bir ateş. Mesela benim iki nağım varalar kazanlar. Kazandan kayıtla şimdi bunlara bizden indi bir tuğanımız indi. Erte bile bunlarga uşağı kuşayken yogurt. Yogurtның ayteler eken, yok özünü aşamıyoruz. Nişlep? Bana bu üstü yapılmagan. Bana bitinde hazır şeytan bitken bana. Şeytan tükürgen bana. Biz aşamıyoruz. Bizim bolalar benim onuklarımda koya başlardan bütün kişilerin de tek etki ötüp koydalar. Benim buruşum ben dövemeyim. Benim buruşum onuklarıma dürüst Tatar terbiyesi veriyor. Tam dürüstünde bu bir dürüst. Üstün bu, rızıkının üstün bu bir dürüst. Ben vardım,
Mesafada benim bir iki kişim var. Baratana tuğatada bile kutlaytıran. Hemen o kişiyle kurdum onlarda üstüne ol yapmayın. Ben klip görüp şey ederler, üstüne yapılmağın. Ama nasıl sizge sözüne olmadı ettim. Şimdi ben hep üstüne yapılmağım, yok taş. Bu meytem ne demek? Şiirler de, bir de sizge kolay da şiirlisin diyen söz. Kilden şu çıkıp şöyle. Hemen şulay buldu. Onun ulu şiirleri. Şunday yokşu eşruğunda şeytan kişi bazında moynuna çıktı tavuk yumurtası gibi kişiş. Bu bütünler boşuna gidiyor bir türlü şiş. Şunu yorup aldılar. Hamdol şundan sonra ilgisine kadar 50 koşuna kilgen sayıdasın yaşlı sözleri üstü zaman yok gitti. Şu nerseyle terip bitemedim miydi? Şundan ana gördüm de. Şu balanın moynunda şişinde. Köp bali şeyler alıp köp metrikler geldi. O şunu Tayıftaşlıktan zorunda oturatan kişinin özanın balası. Şuna göre sizlerin her vakit balalar üstel üstünde, üstü olmayan bir rızıkla başında oşamağız. Bu eybet var. Hem üstel üstünde yapmışlar, motor bular ateş. Kıyıları motor gibi şirketlerle şiirler. Şimdi motor yapmışlar, o sınavları değiştirden aşağı analiz alırız. Kişiler bütün motorlar kire aşağı analiz alırlar. Məqalədə bitmək gerekli bağlar, şimdi bitmək gerekli temini uzatdınız, bir zor rəhmət. Həmin mənə anlatsam özünüzün aldığı əliqlə çıxış ağanda etdiniz. Siz kitaplarını yazan vaxtda, əsərlərini necətən vaxtda bilgən kişilərin yazmışlarını kullanan dediniz. Həm şunu soru verəsəm ki, şu kişi, şu kitabını sizin yazan kitabınızı oxuğandan sonra, bizim tanıgandan sonra sizə kelib birər türlü söz etməyimi? Yok, bana sebep indanın kilişini işlenen. Aytik benim turmuştағы bütün ağırlık sınavlarına, benim görevlerim, benim dairemdeki kişiler, benim bilen zaman bilen, benim bilen bir gayret anlatılan kişiler, ben onlara aytem, ki kitap yazam senin turadadır. Onun bir türlü eyveri klip şakana şuldayım. Boşu bulan, o tek kurusuna kitabımızda eğitilmiyor. Ucunca gelip şey oluşundayım. Mesela, Baykül Gasıyan'ın da kitabını alayım. O, bana yazar İspanya'dan xat, Rahime Sadıkı var. Özüne hanım, ben alırsa İspanya'dan qaytqaş, sizin icatınız ben tonlaşa şaqmındayım. Neşik sizin benim İspanya'dayım. Benim de bağlar sürecekte hazırdayım. Ben tövüşü bulup işledim, Gurbet Atalya'da, dizayner modeller buldum ben de. Hem o Nijnekamski kişisi, yolga şimdi şu atölye bağlar üstte iri betinanın bana jinelerek kişi bula, ikinci hatın kızga öylene. Hem bu hatın kız özünün iki balasına bağışlıyor umarım, İspanya'ya varıp o ebiler parayı. Ben hali günde İspanya'da ebiler partiler de elimde. Hem bu bana da sorular bile başladım. Ne bileyim, onun iri yok ise bana zor direkt bir kişi bulan. Ama motor hatın kızıga kızıgıp, ol şuşu ongan bulgan total hatın kızının rıza bulmagan. İr bu günde taksist. Hatın kız yok almayın. Hatın kız yok almayın, hatın kız yaşayın. O İspanya'ya barıp, boğuşalar işler, bağlarına kvartirler olarak yardım etti. İki bala da olayı da bu günde eybet orunlarda işler. Hem bağlarına kvartirler alıp, bağlar ayakka bastırığa yer, şuşa ona üzün 5 yıl boyu İspanya'da işler, nindimine batırlar. Bu batırlar. Bu tevekkelli. Bütün kişi buldura da olmayın. Şuna göre bütün hatın kızlar buldura olmayı tırgan görevler izlep doğan her vakit. Bir söyleyinde şuşa. Hem ben onun bile yazışkan bütün hatlarda printerden çıkarıp vardım. Ama ona ettim. Ben senin turda kitap yazıp varayım dedim. 2004 yılda yaza başlagan dedim. Melek bir vakıya bari İspanya turunda. Ben İspanya'da bulganım yok idi. Şundan ben 2016 yılda Şakır'da Belgiye tatarları. Hem onlar benim 10 günüm uzda İspanya'da. Ben İspanya'da Belgiye tatarlarının var lagerler, bağlar lagerler. Bu lager benim Mastikla Sekşete'ye yaşadım. Şundan Avrupa balalarına edeb-i ahlak boyunca. Hem
Мен көрдім İspanya тұрмышым. Қайтуға енді 2016 мына шушы қайтуға мен кітапны жазып бітірдім. Çünkü İspanya'дағы менталитетті көрдім, анда енді ағаштар түскен, бітмесін көріп қайтқаннан соң. Шуға көре мен hər bir kitabım, олар мен аны язам, yazғаннан соң оларға оқытам барып, әлі неше мәртебе ұшырашамыз әлі, бүтін түпшілі өтіреріз, бүтін нелерін. Хамияғында бір ебір бар. Мен сайлаған герой, ол меңа қарағанда ақылдырақ, меңа қарағанда философиясы күшірек кішілер, һәм мен ойлай алмай тұрған әйбірлер ойлай алар менен. Мәселен, мен яқшылық турында білмеске мүмкін, ол біле. Шуңа көре менің китапларда ол геройлар, олар бірсіне бірсі ұшамаған. Hər birisi олар меңа қарағанда бик көпке ақылдырақ кішілер. Һәм инде клиенттардан шығарым барып оқытам. Электронный почталарына салмайм, чөнки электронный почтадан бит анда икенче төрле оқыла. Махсус шығарам клиенттарда өйләнә алып барып бирәм. Шушылай язган. Бик зур рәхмәт. Суламча тыңлап торабыз. Бик зур рәхмәт шундый матур аңлатып сөйләп бергәнегезгә күрә. Анасы менә Гөлсинә ханым 20-нче гасыр ахырларында Көнбатышта һәм Россиядә скептиклар тарафыннан фәнни техник революция һәм мәгълүмат ташкыны заманында әдәбиятның кояшы байып бара дигәнрәк фаразлар булып алды. Янәсе 21-нче гасырда китапка ихтыяҗ бетәчәк. Бу дөрес фикер түгел бит, шулаймы, дөрес әйткәнме? Беләсезме, мен һәрвакыт әйтәмме? Kitap халык бу да безнең дә бик бер булып алды шундый вакыйга, Собада китапханәләр берләшкәннәр икән дигән. Шуны без дә бик бер кайгышып алдык. Үстендә менә шул бер сыр булды. Язучыларның китаплары әз чыкты. Бәлки менә шушы Мәхтиев кебек кешеләрнең татар хатын-кызын ямсый итеп күрсәтүе дә бәлки үзенең өлешен керткәндер. Менә мин бу инде минем шәхси фикерем монысы. Әмма ләкин дөрес аны менә күп кеше инде теге үзенчә фаразлый, халык арасыннан бит үсеп чыкты Зифа Кадырова. Ул халык арасында үсеп чыккан язучы. Мин бүтән кеше белмим, халык арасында үсеп чыкканга ди, штугатур малярка китап яза башлаганны. Һәм ничектер халык бүтән халык да китапка сусаган халык шуның китабына Зифа Кадырова китабына нитәмне. Ябырылды шундай, үстендә ябырылды. Һәм бүтән халыклар шуннан инде, алар бүтән кеше китабы юк дәрәҗәдә укыла башлады. Беләсезме, татар халкының менә мин курыкмыйча шу сүзне әйтәм. Китапка булган мәхәббәте дөнья белән бергә генә бетәчәк. Халыкның китапка булган мәхәббәте бер кашан да бетми. Мин әгәр китап язып карамасам, бәлки бу фикергә әйтеп бетә алмаган булыр идем. Әмма ләкин мин бүтән җирдә күрәм, бу көндә китап укучыларның аудиториясе елдан-ел киңәя. Мәсәлән, әдәби марафонның иң беренчесендә 30 кеше иде. 30дан 70 булды. Шуннан бу көндә 1300 кеше катнашты әдәби марафонда. Анда язучылар килә. Алар бездә менә быел бисендә килегез әмә Рафис обязательно килегез. Үзегез күрәсез, менә сезнең анда сезнең китап шигырьләрегездән күпме кеше сезнең шигырьләрегез белән катнаша әдәби марафонда. Үзегез бәлки укучылар кансыздадыр. Сезнең алар исегезгә төшерәчәкләр шигырьләрегезне. Бу бит гаҗәеп дөнья, гаҗәеп дөнья. Татар дөньясы бик көчле татар дөньясы. Каягына барсак та. Татар ул кала һәрвакыт. Yana da kalın şöyle bir citat okuyup gidersin ki de bulsa indi bizim milletimizin şulay yok bir galimi din işletmesi Rızaettin Fakir Teymanda sözler edip kaldırgan. Edip ve galimleri bulmagan kavim bəxitsiz, mahşur kimselerin unutkan halk, güçsüz, edebiyatı bulmagan millet ruhsuz diyen. Dürüstten de bik dürüst hem tepli fikirli sözler bu. Hürmetli tamaşaçılar, bizim Tatarımız bik bilimli, terbiyeli bit ol. Şuşunday bulurga bizni menennek şuşu kitaplar, hemine bugünkü kibek uyuşturulgan çaralar alıp bara. Çünkü görgenibizçe bugün çarada biz, eli üsüp kilgen yaş buğunun niçe getirip icatqa, şiirge, sanatqa untulganın, Mine Gülsine Hanım ekledik, bilgili bir vakit içinde nersedir kalıp bulganışlar vakitinde kitabı okunan atıktırdı. Emme lakin mine şunday gadi bir kişinin gadi bir kitabı kelip çıkkandan sonra hala şunu yavrılıp okuy başladı. Hem yine de kitapka tatıldılar okurga deyip aytып gitti. Hem mine bugünkü çarabız da bizden şunun bir tiri misal olup tura. Bizim okuçu balalarımız küçük yaştan şulay şiiriyetini prozunu anlap bilseler, elbette onun eşki dünyası bay bular. Eşki dünyası bay bulgan bala bir kaçanda naçarı sokmakka da
начар юлга да кирми. Аның башына хәтта ки ул андый тискәре фикерләр килеп тә керә алмый. Гөлсинә ханымга залда oturучыларның бәлки сораулары бардыр. Безнең монда китапханәчеләр бар, безнең монда мәдәният хезмәткәрләре бар. Рәхим итегез, әйдә тере очрашу икән инде, рәхәтләндереп бер сөйләшеп, үзегезнең кызыксындырган сорауларыгызны бирә аласыз. Чөнки Гөлсинә ханымның үзе әйтеп китмешли, аның китабын яратып укыйлар, яратып алалар. Чөнки мин үзем дә аның менә бүген монда файга алып килде, ул үзенең чыгарган китапларын анда сатарга куйды һәм мин аның бары тик соңгы чыккан китабын үзем укымаганмын икән, барысын да укып барганмын. Һәм сезгә дә бик укырга тәкъдим итәм, чөнки шундый китаплары бар, китапларда шундый өлешләре бар иде. Бөтен тән дулкынлана, авылча галыйгын әйтеп әйткән вакытта бөтен тәнне кас итә ала. Бик тәрбияви китаплар, язмышлар, бик кыйммәтле язмышлар. Минем белән андый хәлләр булмас дип әйтмәгез. Шуңа күрә һәр даим яңалык белән, матбугат белән, китап белән балалар танышып барырга кирәк. Бармы сорауларыгыз тагын истәмәй? Китапханәчеләр. Сез бит инде китапны аналарга бирергә буласызмы? Язучы әдәби марафончылар күп. Мин китап белән катнашучылар әдәби марафонда. Бик дус, сезнең китапханә директоры, бик көчле китапханәче. Ул әдәби марафонда беренче урын алды, 6-нчысында. Һәм ул минем яңа китапларым чыга инде, хәзер яза. Гөлсинә ханым, безнең китапханәгә китап илмешә калдыра күрмәгез. Дибинде, ул бит китапханәләрнең башында кем торуыннан да бик күп тора. Кем китап дөньясы белән идарә итә. Сезнең Илия Сәлимовна ул бик көчле китапханә директоры. Бик дөрес сүз әйтәсез. Гөлсинә ханым дөрестән дә менә безнең бу мәдәният өлкәсендә, районыбызда дөрестән дә үз эшләренең чын осталары җитәкчеләр булып тора. Шул ук мәдәният бүлегенең башлыгы Саба кызы бит сезнең янә күреп торасыз дуслар, Сабадан инде асыл хатын кызларыбыз җиләк кебек хатын кызларыбыз тәрбияләнеп үскән икән, туган туфракларыннан инде дөрес тәрбия алып, һәм менә ул безнең Лилия Зөфәр кызы да безнең белән бик матур иттереп, кешечә безгә мөгалләмәсе белән, һәм шулай ук инде китапханә мөдире Лилия Сәлим кызы да менә Гөлсинә ханым әйтмешли, бик кешелекле, һәрбер кешегә бу каршысына килгән сорау белән җентекләп аңладыңмы дип шулай итеп сөйләшә торган ханымнар, без алар белән горурланабыз һәм менә шушы залга килгән барлык тамашачы исеменнән шушы ике зур дәрәҗәле ханымга зур алкышларыбызны җиткерәбез. Әгәр дә алар башлап йөрмәсәләр, алар белән шулай итеп без килгән тәкъдимнәрне күтәреп алмасалар, монда очрашулар бәлки булмас иде дә. Бармы сорауларыгыз? Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлсинә ханым, шундый матур итеп мавыктыргыч итеп сөйләгәнегез өчен. Һәм әлбәттә инде сезгә кичкенә генә үзегезнең бүләгегезне бирәбез, аны чәчәк бирә, һәм инде алып чыгам. Әбзәлегә кул шабаттырыйк. Гөлсинә ханым, шундан да рәхмәт. Минем китапларымны почта аша булыша. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт Гөлсинә апа, рәхмәт Гөлсинә ханым. Мине очрашуларга инде шундый бүлекләр белән килергә язылган кеше. Минем беренче тапшырып киләсем килә. Неме файда барсам да инде шундый рәхмәт тапшырам. Менә булай инде ул. Биектау муниципаль районы Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Гөлсинә ханым Шакировага. Иҗатыма якты карашыгыз. Әдәби очрашулар аша китап укучыларга әсәрләремне таныттырган өчен чиксез рәхмәтемне белдерәм. Язучыларыбызның иҗат җимешләрен укучыларга җиткерүдә сезгә исәнлек, саулык, киң кызлы хезмәтегездә күңелегезгә шатлык, куаныч китерә торган матур уңышларыбызны гөл өстәлеп торуын телим. Сезгә булган күңел җылыны иҗатым аша җиткерә алсам иде. Ихтирам белән Саба районында яшәп иҗат итүче журналист Гөлсинә кызы Галимуллина. Икенче бүләгем Гөлсинә ханыма 2017 елда безнең Саба районында килде Аккалфакларның күчмә утырышы булды. Һәм шушы 170 кешене безнең йортыбызга алып килделәр. Минем балаларым яшелчә җиләк җимеш үстерү белән шөгыльләнәләр.
Gafael компаниясы, эшләр җимеш белән шөгыльләнү компаниясы, Gaf-Eka төзелеш компаниясы. Алар ике төрле эш белән шөгыльләнәләр. Шунда алар белән сезгә име, шушындый сортлы ике парлаган. Шуны салып килдем. Бу сезнең бакчагызда сезгә сезгә мул уңыш китерсен. Аларның бик Allah ise beni kaçmıştım da oturdum. Jekin ırlıkla birinci cibişleri bulur bilen. Kaysı kızlarına kursam da ağız ittiririm. Ağız ittiririm. Yakına gidip çakram koyarız. Yarayın ağzı. Yoğadın desek simpiyen oğaşı tutu temasına, oğaşı tutu sezona, oğaşı tutkanda şokırın kim edip kozağız. Şokıra kim bular deyir. Eğer şokıra kim bulmaz, onun tomurları bir cehli salmayın. Yemiriz. Sizge de kengeçler şoklar. Benim ikinci şey bölüm. Şoşu kitabın öncelikleri Lilya, hanım sizge. Ayarım şunday kibeti var. Bunlar şunday motor eşler, moh bileşler. Bu sizin üsteliğiniz atar. Yemeyiz. Sabah günleri Kamiden meyinde buların neyme sonundan biri mümkün. Meyinde koya barsam şimdi şeşer kulaklar açıp bilen şu nelerge mine edebi marafonda katnaşkan kızlar, mine okuşular, mine şu eyberlerine taratırız. Siz devam ediniz, emin yüzüm taratıp şağın. Yemeyiz. Rahmat Bey, mına bular alın. Bek kımeli dik rahat iller bette. Hele Allah versa. Gelsin yapasın aşağı işirge kaytası bulayken kız kene. Kamile korlağınlar bilen. Rahmat eylesin. Rahmat Bey. Jırlı idik, sen dağında jırlırak ettin bizne. Manlı idik, sen dağında manlırak ettin bizne. Canlı idik, sen dağında canlırak ettin bizne. Anlı idik, sen dağında anlırak ettin bizne. Kışlı idik, sen dağında kışlırak ettin bizne. Hıslı idik, sen dağında hıslırak ettin bizne. Көтерілдің биіклікке, халыққа бұрып езің. Биіклікте, тоғырылықта, сен қазір өрнек өзің. Ортақ отан тарихында ізлейттің сен бізне. Сәнғатыбыз көклерінде қияшыбыз, айыбыз, бар жиғанға көрінерлік, қадірлі Тоқайыбыз. Tuhan, Dewa Turke.
Рахмат достар, инде тагын барыбызны да шушы матур үзебезнең милли бәйрәмебез белән Габдулла Тукайыбызның туган көне белән илебезне саклыйк, туган телебезне яклыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк. Һәм гел-гел шулай очрашып торырга язсын. Киләсе очрашуларга кадәр тагын бер кат бәйрәм белән барыбызны да